Сәлам, дуслар! Сәлам! Дуслар, тылсымлы рәсем дәресләренең яңа ел чыгарылышлары башланып китте. Әлфия апа, син әле өеңне яңа елга бизәп куйдыңмы? Әйе, мин шундый матур кар бөртекләрен ясадым. Аларны ясау авырмы соң, Әлфия апа? Юк, Син бәлки безгә дә өйрәтерсең? әлбәттә. Башладыкмы? Бу кул эшен ясар өчен безгә җилем карандаш, инҗе бөртеге, кайчы һәм зәңгәр төстәге кагаз кирәк булачак. Иң элек зәңгәр төстәге кагазны алабыз һәм өчпочмак килеп чыгарлык итеп бөклибез. Артык өлешен кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Килеп чыккан өчпочмакны тагын бер тапкыр бөклибез. Һәм тагын бер тапкыр бөкләп, кечкенә өчпочмак ясыйбыз. Өчпочмакның ике почмагын түгәрәкләп кисеп алабыз. Шул ук хәрәкәтебезне яңадан кабатлыйбыз, ләкин бу вакытта инде кисеп бетермибез. Безгә менә шундый эш кисеш кирәк булачак. Хәзер төрелгән өчпочмакны әкренләп зур халәткә китерәбез. Һәм менә мондый рәвештәге кагаз кисәге килеп чыкты. Хәзер җилем карандашны алып, почмакларны үзәккә таба бөгәргә керешәбез. Дуслар, игътибарлы булыгыз. Без иң уртадагы киселгән өлешне алабыз, аның ишына җилем сылыйбыз һәм уртага үзәккә таба бөкләп куябыз. Үзәкне бармак белән тотып беркетәбез. Шул ук ысул белән тагын бер кар бөртеге ясыйбыз. Хәзер җилем карандашны алабыз һәм бер кар бөртеген икенчесенә ябыштырабыз. Җилем карандаш ярдәмендә инҗе бөртеген кар бөртегенең иң үзәгенә ябыштырабыз. Менә шундый матурлык килеп чыкты. Дуслар, әйдәгез әле кар бөртеге турында видео карап китик. Кар ява. Дустым, кар әле. Аппак кар ява. Ә ул ничек явасың? Җәйге көннәрдә елга күлләрдәге су парга үрелә һәм күккә күтәрелә. Көннәр бераз суынгач, ул пар су тамчылары булып җиргә төшә. Бу вакытта без яңгыр яуганын күрәбез. Ә инде кышкы бик салкын көннәрдә бу пар бик кечкенә боз кисәкләренә әверелә. Нәни боз кисәкләре бер-берсенә ябыша да җиргә төшә. Кар бөртекләре әнә шулай ясала. Без карны ак итеп күрәбез. Ә чынлыкта кар бөртекләре ак түгел, алар үтә күренмәле. Кар бөртекләре җиргә тигез булып ятса, кар да үтә күренмәле булыр иде. Ләкин кар бөртекләре җиргә теләсә нинди тәртиптә төшә. Алар арасына һава кирип кала. Кар кояш нурларын кире кайтара яки чагылдыра. Әлеге нурлар ак төстә булганга, кар да безгә ак булып күренә. Кояш нурлары яшел яисә зәңгәр булса, кар да шул төскә керер иде. Мәсәлән, кояш батканда аның нурлары кызгылт төскә керә. Шуңа күрә бу вакытта кар да кызгылт булып күренә. Галимнәр фикеренчә, дөньяда ике бер төрле кар бөртеге юк. Алар бер-берсеннән зурлыгы, формасы һәм төзелеше белән аерылып торалар. Чәчәк, йолдыз, багана, энә формасындагы кар бөртекләре бар. Дуслар, менә шундый күләмле кар бөртеге килеп чыкты. Без аны гап-гади төсле кагаздан ясадык. Ул яңа елда ине бизәү өчен менә дигән.